Татар грамматикасы, лексикологиясы һәм лексикографиясы тарихында тирән из калдырган Улпат Галим, мәшһүр тел белгече, профессор, Татарстан Фәннәр академиясының мөхбир әгъзасы Фуат Әшрәф улы Ганиев 1930 елның 1 августында Башкортстанның Салават районы Нәсибаш авылында дөньяга килә. Мәктәпне бишле билгеләренә генә тәмамлап, 1949 елда данлыклы Казан дәүләт университетының татар теле һәм әдәбияты бүлегенә укырга керә һәм аны 1954 елда кызыл дипломга тәмамлый. Остазлары Фуатка фән юлыннан китәргә тәкъдим итәләр. Бу гаҗәп тә түгел, чөнки гыйлемгә, фәнгә омтылыш аларның нәселләреннән үк килә. Бабасы Шаяхмәт белән татар халкының күрнекле язучысы һәм галиме Нақый Исәнбәтнең әнисе бер туганнар. Әтисе ягыннан агасы Каюм Мифтахов та танылган галим, кыргыз халкының үлемсез Манас эпосын беренче булып язып алган һәм редакцияләп бастырган кеше. Югары уку йортын тәмамлаган яшь белгеч туган ягына кайтып, башта укытучы, аннары мәктәп директоры булып 2 ел эшләп ала. Аннары кабат Казанга килеп, 1957-59 елларда Татарстан китап нәшриятында редактор вазифасын башкара. Билгеле, бу елларда да аны фән дөньясы үзенә тартып, кызыктырып торган. 1959 елда Фуат Ганиев СССР Фәннәр академиясе Казан филиалының Тел, әдәбият һәм тарих институтына аспирантурага укырга керә. Шул көннән башлап ул үзенең язмышын әлеге оешма белән бәйли. Танылган галим Латиф Җәләй җитәкчелегендә татар фигыльләрен тикшерүгә багышланган диссертациясын яза. 1963 елда яклаган кандидатлык диссертациясе җәмәгатьчелек тарафыннан югары бәяләнә. Галимнең 1977 елда якланган татар телендә кушымчалау усулы белән сүз ясалу исемле докторлык диссертациясе исә татар әдәби телендә сүз ясалышы проблемаларын хәл итүгә багышланган. Шул хезмәте белән берлектә ул татар тел белемендә мөстәкыйль фәнни тармакны, сүз ясалышы тармагын тудыра һәм сүз ясалышында 8 усулны билгели. Аңа кадәрге хезмәтләрдә бары 3-4 усул гына бар дип раслана иде галимнәр тарафыннан. Татар телендә конверсия дигән хезмәте белән галим беренчеләрдән булып төрки телләрдәге сүз ясалышы өлкәсендә яңа усулга игътибар юнәлтеп, бер сүз төркеменең икенче сүз төркеменә күчә алу сәләтен ачып бирде. Бай фактик материалга нигезләнеп, төрки телләрдә кушма сүзләр ясауда бер түгел, 3 усул булуын исбат итүгә багышланган татар телендә кушма сүзләр дигән күләмле монографиясе дә тел белеме фәне өчен зур яңалык булды. Фуат Ашрафович Татарстанда телләр сәясәтен тормышка ашыру, татар теленең статусын күтәрү юнәлешендә дә шактый хезмәт куйган. Татарстан Республикасы халыклары телләре турындагы канунны әзерләүгә, Татарстан халыклары телләрен саклау, өйрәнү, үстерүнең дәүләт программасы проектын төзүгә зур өлеш керткән галим. Фуат Ганиев төзегән тел белгечләре, түркологлар, аспирантлар һәм студентлар өчен өстәл китапларына әверелгән күп санлы аңлатмалы һәм татар-рус, рус-татар сүзлекләре татар фәнни җәмәгатьчелегенең горурлыгы булып тора. 3 томлык татар теленең аңлатмалы сүзлеген төзүдә катнашкан тәҗрибәле сүзлекче буларак, лексикография бүлегендә төрле типтагы сүзлекләр төзү, редакцияләү өчен ул айруша зур теләк белән башкара. Фуат Ашрафович 1991 елдан алып 2004 елга кадәр институтның лексикография бүлеген җитәкләде һәм әлеге вакыт эчендә генә түгел, аңа кадәр дә, аннан соң да бик күп сүзлекләрнең төзүчесе һәм редакторы булды. Ул үзе шөгыльләнгән темаларның төрле аспектларын, проблемаларын яктырткан 300дән артык гыйльми хезмәт, 13 монография авторы. Татар теленең 3 томлык академик грамматикасын төзүгә һәм редакцияләүгә зур өлеш керткән галимгә һәм бер төркем авторларга 1994 елда Татарстанның фән һәм техника өлкәсендәге дәүләт бүләге тапшырылды.
Татарстанның һәм Россия Федерациясының атказанган фән эшлеклесе дигән мактаулы исемнәренә дә лаек булды галим. Татар зыялылары вәкиле, энциклопедик белемнәргә ия шәхес буларак Фуат Әшрәф улы Ганиев татар телен саклау, өйрәнү һәм үстерү өчен күп көч куйды. Телне, мәдәниятне үстерүне приоритет, өстенлекле юнәлеш дип санамыйча торып, biz tilni, o'zimizning tilimizni davlat tili yo'lini ko'tarila olmayapmiz. Iqtisodni prioritet yo'nalish deb sanarga kerak, lekin iqtisoddan da albatta тиеш tilni, adabiyatni o'stiru. 1990 елларда Татарстан парламенты белән актив хезмәттәшлек итте. Башка галимнәр белән бергә татар теле язмышы өчен борчылып, республика югары советы утырышларында җитди чыгышлар ясады. Туган телне саклауның мөһимлеген аңлатып, матбугат аша халыкка еш мөрәҗәгать итте. Күп санлы мәкаләләрен бастырды. Фуат Ганиев 1992 елда Татарстан Фәннәр академиясының мөхбир әгъзасы, 1999 елда Россия гуманитар фәннәр академиясының академигі итеп сайланды. 2000 елда Түрік лингвистика җәмгыятының шит илләрдәге әгъзасы, Америка биография институтының киңәшчесе итеп билгеләнде. Фуат Ашрафович Ганиев 2016 елның 28 февралендә 85 яшендә Казанда вафат. Гомерләрен фәнгә багышлаган галимнәрнең мирасы үзләре киткәч тә халкына хезмәт итә. Фуат Ашраф улының сүзлекләре күп еллар милләттәшләребезнең өстәл китабы булып торачак.